Хамит ағай, нисек һин артист болып кеттің деп еш қына қарай тұрғанлар. Мен көп ғаиләле семьяла туғанмын. 16 бала өстік. 10 апайым бар еді, 6 ағайым. Бұна ошы семьяла мен 15-ші бала болып дүнияға тудым. Көз алдына келтірге мүмкін. Мен бала боларақ ошы семьяла нендей тәрбие көріп өткенмін. Көрәң шулардың барғыла меңе сәнғат жолын хайларға ярдам еткендір деп ойлаймын қазіргі уақытта. Сөнки мен білгенден башлап менің апайдарым матур йырлайлар ені. Атайым одан көйлерді йырланы. Инәйім шулай ук одан көйлерді йырланы. Мәжлістерде атайым матур етіп йырлап, мәжлісті асып ебәрер ені. Заманында мен бик увлекаться еттім. Техника белән дә, фотография белән дә увлекаться еттім. Менің ниндейдер шундай хәлеттім дип әйтә алмайым, кызыксыну бар ені. İspat et. Bunda ispat ete yok. Uydan çıkargan belelerden şıkkın bulağa yok para. İlipkene, kul yakahın bey. Lan, yavur, İblis. Para hinonu nime oylap yürügen ha? Neme, fitne çıkarmak bulak mı? Barıp sıkma. Turra etken okşamanı mı bey ha? Alıp gidelim özden. Aşık baydırı bu. İlgen de şen diye bakın. Ахун Малаят юлы. Район өйдегі бізден 20 сақырым. Мен 8-ші, 9-ші, 10-ші класстарда ұшы район өйдегіне үйріп оқыным. Юл ғазабы, ғұр ғазабы дейдер, юл ғазаптарының барысында татыным. Аяқта сабата, қыш күнілі, аяққа сабатаның олтырағын халам халып кейіп алағында, еңіл, әйді, тып, Малайырға текілім 4 сағат бара тұрғайным, 4 сағат. Ол заманда автобустар йөрмәй, ат жолдары біркімді олтыртмай хеңе атқа арбаға, велосипед деген нәме юк, оны алырлық мүмкінлік те юк. Ана шындай условияларда мен 3 жыл Малайырда йөріп оқыным. Воскресенье кетәң, якшәмбе көн, шәмбе көн дәрістен қайтып кетәң. Мен қайтқанда енді әсәй мені қайтырға көтіп, атын арасында неме пішіріп қойған болса, шул ашында жоғалтмайса, ол вақытта хавутқас жоқ, бөгәріпке түшіріп, шул ашта хақылат отырғайды. Мен қайтуы менен шындып, елаттап берерін ашарға деп. Ол замандарда, ол асфальт жолдарда болмады. Несек кіне болмаған, ол вақытта общежитие жоқ, интернат жоқ. Гел әбейдерді бі, қойда квартирада яшайынық. Шылайда 10 класты біттік. Барасында хилеп бітіріп болмай. Өфіге Тайып ебәрді, я хирург бол, я инженер бол дейді. Алғынамы еңгеу, алғынамы. Документтарды забайт еттім да, урамда менің ауылдаштарым сұраны. Неге хен театральныға бермейін? Бұна театр сәнғатына экзамен бара. Батырсалық етіп бардым. Ешекті шықылдатып, асып кірдім.
Керһәм, өстәл артта олы гына бер агай ултыра, юан гына. Исәнлек һаулык һорашым да, шунан агай тине. Я кустым, не йомыш тине. Мәйтәм шулай, монда сәнгать институтына экзамен бар икән. Шуңа күренергә килдем тине инде. Иртәгә 11-дә безнең монда комиссия эшләй. Ниндәй шигырьләр беләһең, башнялар беләһеңме? Шуларда исеңә төшер, кил күренерһең диләр инде. Шуннан кил тигәсендә мәктәптә белгән шигырьләр бар иде, мәктәптә белгән башнялар бар иде. Крыловтың теге «Свинья под дубом» дигән дигән башнягын хәтерләйдем башкорса. Шуларда хәтергә төшереп иртән килдем. Мине сәхнә күк бәләкәй генә сәхнәгә сыгардылар да, бастырдылар, һөйләттеләр, тыңландылар. Хәзер этюд эшләйин диләр. Этюдтың нәмә икәнен белмәйм. Аныһы нәмә була икән, тәүлем беренче тапкыр ишетәм. Шуннан сәхнәгә менеп, килеп кергән булдым. Эштән кайтайм да яна өстендә һалып ташланым. Куллар да юган булдым да. Шуннан өстәл янында теге сәйсәргә әзерләнәм битендә. Өстәл янына килһәм, өстәлдә конверт ята. Конвертты алдым. Шуннан йыртып асып караным да укыйм. Шуннан көлеп ебәрдем инде. Яна мине кабул иткәннәр. Шуннан стоп, етте аңлашылды диләр. Этюд дигән менә шул булды минем өчен. Экзаменда кабул иттеләр, сакырып алдылар да әйттеләр. Һине Мәскәүгә укырга сәнгать институтына ибәрәбез. Кайтып атайыма был ситуацияларда һөйләп бирдем, шундай хәлләрдә. Атайым бер сүз дә әйтмәде. Матур гына әйтеп, ярый улым, үзең хәл иткәнһеңдер инде тине. 25-ндә елып августың Мәскәүгә сыгып киттек. Мәскәүгә барып, общежитиегә урынлашып, шуннан укулар башланды. 5 ел укып, бөтен Мәскәү театрлары белән танышып, безгә бөтен театрларга буш индерәләр иде. Без буш вакытларыбызды ысын сәнгать әһелләрен күреп үстек. Олы профессор безне укыткан Бибиков Борис Владимирович, Сталин премия лауреаты, аның катыны Пыжова Ольга Ивановна, шулай ук Сталин премия лауреаты. Ул инде Станиславский менән бергә уйнаган актриса, бөек актриса. Улар шулай ук параллельно в ГИКта дәресләр алып баралар. Безне в ГИКка алып баралар иде, таныштыралар иде. Монда без барбыз да дип әйтерлек. Монда мин генә юк, мин фотога төшергәнмен. Булар барһыла мин төшергән фотолар Мәскәүдә. Укыган дәврдә без еш кына Мосфильмгә йөрийник. Безне массовкала катнаштыралар иде. Хәтеремдә калган Салтанат дигән бер фильм. Шулай ук Карнавальная ночь. Мир Абдразаков, минем ягын дусым. Студент хурпаларын бергә эштек, бергә күрдек. Менә хатта бергә төшкән фотобыз да бар. Уш арылгас. Әйдәгез! Заводты Садовскийга кайтып бунда безгә файда юк. Алыгыз мине. Алыгыз. Әйдә! Әйдә! Әйдә, бергә. Курман булабыз. Әйдә! Укып кайткач инде театрда эшләй башлаганда Әмир Абдразаков хыялланды кино турында. Һәм байтак кына фильмдар эшләүгә өлгерде ул. Минем менән эшләгән художественный фильм Өмет Атаимаевтың сценарийы буенча Фәйзи агай карт образын уйнаны. Ә мин инде Роза Каримова менән яшьтәр образын уйнанык. Сәбәбен табырбыз әле.
Kapıl mühim iş girip sıktı, ya bulmaha avırıp gittik. Kutlağı telegrammalarına yibereyik de. Оңайыз болмасын. Bulma, ini mening əseydi biləhin. Əseylər gümümən üpkələmeylər olar. Ağayım menen hegilem onun yanında bulasaqlar bit. Qadir poçtağa ineyik de. Ondan Әмир байтақ қына халық легендаларына арналған фильмдер эшләнә. Халқым һагышы. Ондан той сәхнәһен, невеста сәхнәләрен. Ондан 3 сериялы фильмдер эшләнә. Мына атайыңдың ук ярактары. Бұл заман, ауыр заман, ер ишетә, таш күрә. Ышанырга ярай хәзер ни бары айга көнгә. Ни яхшы, тау яхшы. Каты сырды хаклау өчен якты көндән төн яхшы. Шулай ук Бөртекләп йыела алтын дигән 3 сериялы фильмдер эшләнә. Зур эшләрдән Мосфильм төшергән фильм Алтын атта хавайлы. Онда инде безнең байтак артистлар Академ театрдан, мин анда карт бабай ролен уйнаным. Ты рожден, чтоб сокрушить царство зла, но час расплаты еще не пришел. Скачи прежде ты к красавице Ай. С нею ты станешь в 10 раз сильнее. Благодарю, отец. Журавлев дигән режиссер иде, бик опытлы, тәҗрибәле режиссер. Һәм ул фильм бик популяр фильмга әйләнде. Ул фильм теге синхронный плоский экранда түгел, ашки менән карый торган фильм була торган. Стерео фильм иде. Шуннан безнең Башкортстан киностудияһы төшерде. Булат Йосипов төшерде. Авыл өстендә яйгыр дигән зур художестволы фильм. Абдулай бабай, на улице, күрмәдеңме? Күрмәдем бит әле улам, күрмәдем. Менә шулай байтак фильмдер эшләргә лә язды миңа. Әле фильмдер эшләйләр, әле лә фильмдер эшләнә, әле улар эшләнеп бетмәгәндер әле. Дәвам итәләр. Насыйп булһа, ул фильмдәрне күрергә мөмкин булыр. Мына Шамил Рахматуллин, аның знаменитый роле дипломы спектаклендә. Гибель надежды спектаклендә бухгалтерда уйнайын ул. Шамил менән күп уйнанык. Якын дусым булды ул. Нигәләр минең белән уртак тел таба белде ул. 20 баланан 13 кеше театрда эштә калдык. Башкорт академия драма театрында. Безне кайтып киреү менән кушкыллап каршы алдылар. Кайгыны апай ысрахала, безне кусаклап алыр иде. Кайгыны агай ысрахала, безне кусаклап һөйләшерләр иде. Безгә кирәкле алмаш буын итеп алар кабул иттеләр. Безне берәм-берәм спектакльләргә индереп җибәрделәр. Тәүге спектакльләр минең ул кайтты спектакльдә Арслан агай Мәбәрәков белән уйнавым булды. Арслан агай Мәбәрәков минең атайым, мин уның улы. Ул спектакль Ангамат Напаевтың халык кабул итте. Чөнки спектакль хикмәткә менән бик актуаль иде. Ундагы уйнаган Бәдер апай Юсупова, Гатагай Арсланов, Таңһылу апай Рашитова, аларның уйындары искиткес булды. Яшьләрдән Шамил Рахматуллин, Дарига Файзуллина, Зенира Атнабаева. Был уен спектакль минең әлелә минең күз алдымда. Шул тиклем ул заманса булды. Шул тиклем безне нәмәгә өйрәткәндәр, ошо школа буенча бит килеп кирдек. Ул вакытта без укыган школа театрда яшәй иде.
Шулай итеп, берәм-берәм без күп спектакльләргә инеп киттек. Яшь йөрәктәр спектакле. Ул заманда опера балет театрында эшләйдек бит. Шул спектакльгә билет еткерә алмайдар иде, халык урамда билет һорап йөри иде. Режиссерлар Валия Гайгалимов, Шәүрә Мусина Муртазина бер артлы спектакльләр куйды. Ангам Атнабаевның спектакльләре бик гөрләп барды. Нәҗип агай Асанбаевның спектакльләре гөрләп барды. Шуны һанап китмәм мөмкин түгел. Кызыл Паша спектакле. Дәүләт менән идара итү еңел түгел. Тақсир, ишеткәнһегездер инде. Тахет варисе Ахмәт кайтты бит. Бата был минем яшьлек дусым. Киштәрен авылдан тыныс вакытында ошо баянымда кулыма алыр идем. Эскәмия сыгып утырыр идем ошонда. Авыл тыныс, бернинди тавыштан юк. Авыл йоклай алалар. Яшьтәр бәлки йокламайдыр да, бәлки йоклайдардыр да. Шайтты баянды кулга алып, ойнап бибәреп күңелемдә тынычландыра идем. Каршылагы авыл, үзе бер экзотика ул. Хайран кала идем. Кем булды икән аның беренче булып ошо авылга килеп утырган кеше? Табигатьтән ниндәй матур урынын хайлап алган бит. Карата ул декорация менә ул. Ничек кенә булып худылып киткән бит ул. Астынан йөридән, тулы һаулы йөридән. Хайран кала идем мин шул табигатьнең ошо хөрмәтлегенә. Инде яйдың авыл сайында. Ошо нурга тагыла нур өстәп, туп-түңәрәк ай. Товар ине менә ошында. И Каратау буйлап менә әкрен генә төнне яклытып менә шулай килер иде. Ошо Маяк тауына килеп. Хәтерләйм мин укырга киткәнсә әле колхоз заманында ошо аръякта иген сәсәләр иде. Иген уңай иде. Шунда лабагрейка менән иген урып көлтә тидеп куялар иде. Тегелеп көлтәләр утыра иде. Шул көлтәләрде без яшьтәр ай яклыгында сыгып, арба менән, ат менән ташып, эскерткә куя идек. Элек шулай эшләйдәр иде. Яйкене шул көлтәләрде эскерткәргә тидеп куялар иделәр. Көҙгә табан башка авыр бесән эшләре беткәс, ошо көлтәне ипләп кенә хугалар иде. Ашлык хугалар иде. Сауыш инде бит ана. Салгылар мотор. Сауыш мотор. Гөрләтеп бесән саткан сактар бар иде. Кара ипер дигән спектакль бар иде. Спектакль башланып киткәндә яшьтәр, егетләр бесән саткандар да туктагандар. Шунда йырлашалар. Саң-саң итә салгы тавышы. Кызлар бәлки тыңлайдыр. Шундай хисләр бар. Тыңлайдыр да, йырлайдыр да, мөхәббәтен уйлайдыр дип. Шундай йырлар була торгайны. Шул вакытта инде минем күз алдыма килеп баса инде. Бесән сапкандар, салгы яныгандар. Ярар, эшкә егетләр, эшкә. Ике инәйдән 16 бала ошо йортта үскәнбез. Олы инәйемдән 6 бала. Олы инәйемдә мин инде хәтерләмәйм. Калган балаларымның барында минең инәйем караган. Бер әсәйгә ул балаларны карау еңел булмагандыр дип уйлыйм мин. Минең инәем көне-төне
ултырганын хәтерләмәйем. Ул хайырларында хауды, мал торларында караны, кул эшләрендә эшләне, барыһында инәем эшләне. Бана шунһыҙ яшәп булмаган, күрәһең ул дәүрдә. Шунһыҙ яшәп булмаган. Атайымның кешелеклелеге ошо 10 баланы нинди авыр йылдарда ла аслыктан үткәрмәй, тәрбияләп, ашатып, эсереп, исән алып кала. Заманында 10 апайым 10 ернән булды. Ана ошо ергә атайым сакырып алыр иде. Сакырып алып балаларын бисәң ялан уры Каратауга сыгып 2 гектарда служебный модель товатага шул жерде сабып бириләрен атайыма. Атайым оҙаҡ яшәне. 88 яшькә тиклем яшәне. 1888 елда тыуган һәм 1976 елда вафат булды. Әсәйем 71 яшьтә вафат булды. Зөбәйлә инәйем. Аның үлеме бик аяныслы булды, трагичны булды. Трамвай юлын сыгып китеп барганда, трамвайды көтмәгәндәр. Кудагый алдан сыгып киткән, инәем сыгып өлгөрмәгән, трамвай килеп, минең инәемде килеп төртеп йыккан һәм тапаган. Әсәйем нык имгәнгәйне. Менә шундай трагичны үлеменнән үләсәйем. Әсәйемде алып кайттык. Монда авылга алып кайтып күмдек. Хәзер Аллага шөкер, барыбыз да бер табынга ела алмайбыз. Йөрүдән буенда һәр яйдың 3-нче шәмбәһендә йөрүдән буенда атайымдың балыкка йөргән төбәгендә йыелабыз. Ул төбәктә торналар төбәге дип Илшат Ямағылов келділі. Хамид Стәрлетамақта башқұрт театры асылатыны. Хен бізге кәрәкһің дені. Һәм дәртләніп, Стәрлетамаққа ішке кеттім мен. Мотор репертуар төдіп алдық. 5 ел ісінде біз уже зор-зор гастрольдер ішлей башланық. Өфіге гастрольге келдік. 10 күн Нефтяник театрында анышлақ менен өттік. Шиләбі бардық. Онда гастрольдер өтті. Академ театр бит был тип тұрып қалдылар бізді. Шунан бардық біз Санкт-Петербургқа. Онда гастроль бик матур өтті. Шулайық біз Қазан қалаһына гастрольге бардық. Онда ла шулайық біздің гастрольдер бик матур өтті. Шулай итеп Стәрлетамақта 6 ел ғүмер менің ижади эш менен мәшғүл болу башланды. Шул ук вакытта мен Стәрлетамақтың культура техникумында синийский фехтование дәресен алып бардым. Параллельно башкорт тілінен де оқытты мен. Егеттер менен һөйләшкәндә инде, дуслар белән һөйләшкәндә инде һәр вакытта әйтеп барамын. Мына Хамид агайдан мәйтәм үрнәк алырга кирәкте. Мына ул ысын һүз белән әйткәндә джентльмен. Режиссер күк кенә түгел, бездә сәхнәгә инде ул педагог көкті, мына рольға қарата, образға қарата енді, мына бізді көйлей білді енді. Һәм ең мөһиме Хамид ағайдан мен сәхнәлә мөхәббәт уйнарға өйрәндем. Һәм ул мені мына шул мөхәббәтте уйнарға өйрәтте ул. Мына Хамид ағай сәхнәгә сыҡһа, ул сәхнәне биләй торғайны. Буйһана, сибәрлеге менән, фекер йөрөтөү менән, эске дөньяһын күрһәтә белү менән. Улар арҙаҡлы актерлар әлбиттә. Көндә спектакльдәр уйнаныҡ, репетициялар, һәм шулай уҡ Стәрлетамаҡта
Яш йөрәктәр спектаклендә куйдым. Бердән бер матур гына эшләп йөргәндә телефон шалтырай. Өфенән Гөлли Мөбәрәкова шалтырата. Хамид, һин кайт, театрга һин кәрәкһең тине. Һәм кайту көненнән үк кайтып китмәстән алда ук репетициялар башланды. Аты бардың дәрте бар спектакле Наил Гаитбаевтың. Аздан Надырғылов қойды. Хайраңның ақылаты! Хайда бұңыл! Қазатымды аңғырдығы! Yanımdı! Yanımdı! Yolcuma! Мен саған тұрайдан қайтып келем. Қазір ақылатымды көрәм. Әуін жоқ! Ошо спектакльдә гитес бөткән артистлар катнаштык. Гөлли Мөбәрәкова, Зенира Атнабаева, Шамил Рахматуллин һәм мин. Һәм шул тиклем уңышлы килеп сықты ул спектакль. Бер коллектив, бер-беребезне аңлаган коллектив труппа бит инде. Ошо спектакльдең уңышлыгы күрһәтеп торды менә бүгенге көнгә тиклем. 16 ел сәхнәнән төшмәенчә ошо спектакль Башкорт академия драма театрында барды. Мистер Макмерфи. Бұл хатта Я посмотрела на фотографии, и мне показалось, что вот именно это интеллигентное лицо нужно попробовать на эту роль. В спектакле Good Morning Kenneth у нас была одна репетиция, мы сели за стол, читка, он смешно спросил: Наркас Вагизовна, а это ваш первый спектакль? Я говорю: нет, Хамид ага, это у меня 12-й спектакль. Вот, мы почитали, он был трогательный, в то же время живущий надеждой, что бывшими надеждами, что что-то должно было случиться, измениться в его жизни, но жизнь прошла, и ничего не изменишь. И эту линию он замечательно тянул. Мой учитель, приехав на спектакль, Вячеслав Васильевич Долгачев, сказал, что вот этот артист ничего не играл, с ним все происходило, и он был самый живой на сцене. Также он справился с джазовым пением в моем спектакле, танцевал, что тоже он с легкостью прыгал на стол и говорил реплику. Причем я говорю: Хамид ага, если вам это сложно, может быть, не нужно, может, давайте отменим. Нет, нет, я должен это сделать. И он тренировался и с легкостью просто запрыгивал на стол, говорил реплику. И тут были аплодисменты. Именно школа заключается в его подходе к работе, потому что, к сожалению, вот сейчас мало молодых и даже среднее поколение, вот, чтобы так относились к роли по-настоящему. Каждую роль делает, как будто он никогда не выходил на сцену. И это самое ценное в артисте. Бірінші тип, менің ең бірінші поездкам Мәскеу болды, декада. Заключительный концертта мен Дор театрда Ишваровны бейінім наградили орден менен знак почета. Екінші поездка Варшавада болған 5-й всемирный фестиваль молодежи и студентов. Зор впечатление қалдырды Вьетнам или Хошимин өзінің окружающийлер белән килеп төштеләр гостиницага. Бездә төшергән фотоларды алып килгән икән. Без йыелдык, шунда берәм-берәм күрһәтә башланы фотоларда. Шуны менән Харай Арусса. У тебя есть любовь ты? Он не будет ревновать дигән була хәзер. Икебез төшкәнбез бит инде. Шуннан анда поддержать валдылар инде анда Фая Гареева әйтә. Нет, не будет ревновать, потому что мы вас все любим дигән булды. Үзенең автографы дядя дип Арусса яздыла.
Хошемин деп инглиз тілінде язды. Шулай итеп миңа подарить итте. Мен оны бик кадерле бер әйбер итеп хаклайм. Әлегә тиклем 60-нчы елда өйләнештек. Өйләнештек тә икебез ике якка гастрольгә сыгып киттек. 53 ел бергә яшәйбез. Бuna minun туган ер был. Карт Каратау, йөгерек йөрүдән. Туып үткән, һавын искән ерым минем. Һине күрүдән, күмгүк үләнеңә ятып, туйган сабыр килә. Илагым, кая таштарыңа менеп, бер туйгансы килә, йырлагым. Бuna был тышаулы аттың, халдырып талып тышауын, бай, ярып үткем килә, кайындардың яшел кыршавы. Кайтмайынса одак йөргәнгә, ботактары биткә хәзерһен. Хәзерһен да. Яш япракта. Был дөньяга яңынан тудырһын. Сәнгать юлын хайлаганга үкенмәйбез. Безнең язмышыбыз, безнең тормышыбыз ошо сәнгать юлы, театр сәнгате, сәхнә юлы булды.